Siz yoğunluklar çağrılışın koruyusuz. Stüdyoda Alina Valiyeva, исәнмесез? Боз кетті. Нәлекіге Арарат ресторан комплексінің яңған бинасын сүтә башлаганнар. Ислам дини нигезләренә төшенү һәм Коръәнне дөрес итеп уку. Октябрьдән шәһәр мәчетләрендә укулар башлана. Статистика буенча соңгы тәүлектән Татарстанда яшәүче 63 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалыда узган тәүлектән тагын 18 яңа очрак теркәлде. Шулай итеп, 1 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 27123 очрагы билгеле, аларның 23271 терелгән, 25 узган тәүлектә. Элеккеге Арарат ресторан комплексының яңган бинасын сүтә башлаганнар, соңгы берничә көндә эшчеләр җимерелгән конструкцияләрне сүтә. Исегезгә төшерәбез, бина берничә ел инде ташландык булып, яшүсмерләр һәм сукбайларның игътибарын җәлеп итеп тора. 2019 елда биредә фаҗига була. 3 яшүсмер иске матрасы яндырып, көчле төтен сәбәпле аларның берсе ташландык бинадан чыга алмый кала һәм һәлак була. Реконструкциядән соң шауларны нәрсә көтә? Тулырак халдагы материалда. Танылган ресторан комплексы ниһаять сүтелә башлады. Янган бина шәһәрнең төп проспектларының берсе булган урамны ямьсезләп бирдә булган фаҗига турында искә төшереп торды. Эшчеләр түбәне сүтәргә һәм бинаны реконструкцияләүгә кирешкәннәр инде. Который день вы уже работаете? Третий день. А что именно, что конкретно вы здесь делаете? Крышу сносим. Чистим. То есть демонтируете старые поврежденные конструкции? Да. И примерно сколько вот продлится работа? Не могу вам сказать. Шаулар инде күптән ташландык бинага кирү юлын ябуны сораган иде. Шуңа күрә башланган эшләргә халык бик тә сөенә. Он вообще такой замечательный стоял, вообще идеально, так красиво все было. Но тут раз его не стало вообще. Это его место, короче. В общем, вы за реконструкцию? Да. Ну, пусть такое же заведение будет. Больше сюда ничего не впихнешь, места мало. Ну, наверное, лучше, чтобы что-то построили уж. То есть, по факту, вы тоже за реконструкцию? Наверное, да. Янган ресторан комплексы урынында нәрсә барлыкка киләчәк? Соң бу сорау белән без Араратның яңа хуясына мөрәҗәгать иттек. Строительным работам когда планируете приступить? Порядка 10 человек. Там же уборка идет. Что будет на его месте? Оздоровительный, спортивно-оздоровительный комплекс. Планнар үзгәрмәде дип аңлатты бина хуҗасы. Бирдә сәламәтләндерү комплексы булырга тиеш. Анда мунча, балалар өчен уен бүлмәләре, күңел ачу заллары булачак. Төзелеш эшләре вакыты әлегә билгеле түгел. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Ленар Султанов, яңалыклар. Республика клиник онкология диспансерінің Шолы филиалында табибларны укыту булды. Лапароскопия, простатоэктомия буенча операцияны Мәскәү табиблары үткәрде. Мастер-класста безнең төшерү төркемендә катнашты. Операция өстәлендә 69 яшьлек ир-ат. Табиблар сүзләренә караганда, скрининг тикшерүләре нәтиҗәсендә Шолда иртә стадияда булган яман шиш табылган. Мәскәү белгече пациентка операция ясарга була. Бер үк вакытта Шолы медиклар өчен мастер-классларда үткәрелә. В диспансере, который недавно открылся, пока что не выполняли такие операции. Идет только пока что освоение методик, и диспансер начинает работать в полную силу, поэтому такие мастер-классы позволяют, наверное, более уверенно и быстро освоить различные, все возможные технологии, которые применяются в онкохирургии. Бүген мастер-класс кысаларында бер үк вакытта простата һәм ашказаны яман шише буенча бер юлы 2 операция уздырдылар. Это возможность научиться оперировать так же, как оперируют в лучших клиниках нашей страны. Значит, это ранняя активизация пациентов. В течение 4-5 дней мы можем выписать этих пациентов. Это больше органосохранная операция, когда органы сохраняются. Малотравматичная операция, когда больших разрезов не проводят. И человек может социализироваться очень быстро и приступить к своим трудовым обязанностям или к повседневной жизни. Шолы онкоүзәге белгечләре өчен мондый мастер-класслар бу елның сентябрьннән бирле үткәрелә. Баш табиб сүзләренә караганда, алынган тәҗрибә пациентларга гадәти тормыш ритмына тизрәк әйләнеп кайтырга ярдәм итәчәк. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Октябрьдән шәһәр мәчетләрендә шимбә һәм якшәмбе укулары башлана. Дәресләрдә шәһәрдәшләрне ислам дине нигезләренә төшендерәчәкләр һәм Коръәнне дөрес итеп укырга өйрәтәчәкләр. Моннан тыш Ак мәчет мәдрәсәсендә кичке һәм читтән торып укулар да оештырыла. Биргәм йөрүчеләр диплом алачак. Тулырак киләсе материалда.
Гарәп хәрефен дөрес итеп әйтергә кирәк. Югыйсә, кечкенә генә ялгышлык аркасында сүзнең мәгънәсе үзгәрә дә куя. Ә Коръәнне хата белән уку катгый тыела. Биредә беренче курс шәкертләре әле бер генә ай укыйлар. Шулай да күп нәрсәләргә өйрәнгәннәр. Әйтик, Мөхәммәд Әли Әзмөхәммәтов кыска вакыт эчендә әкрен булса да Коръән укый башладым ди. Мин Башкириядан килдем, Тәтешле районыннан, Верхний Тәтешле. Монда укырга килдем. Миңа они белә әти нитләр предложительләр укырга монда. Һәм монда бер ай уже укыдым инде. Монда бик әйбәт укыталар. Ак мәчеттәге шәкертләр 9 һәм 11 сыйныфларны тәмамлап килүчеләр. Мәдрәсәдә алар 3 ел белем туплаячак. Биредә студентлар укыйлар һәм яшиләр дә. Тормыш юлында все равно мәдрәсәгә керергә не бар максатым. Әтием дә, әнием дә мәдрәсәдә все равно барыбер укып чыктылар. Шуңа мин дә керергә диттем. Я приехал из Норильска. В медресе мне папа предложил приехать. Я хотел арабский изучить и Коран выучить, само собой. Инде бүгеннән мәдрәсәдә ир-атлар өчен кичке укулар башлана. Иртәгә хатын-кызлар да беренче тапкыр парт артына утырачак. Әйтергә кирәк, укулар аерым үткәрелә. Моннан тыш мәктәп укучыларын да дини белем алырга чакыралар. Безнең узган елларында без башлап җибәрдек. 10-11 класста укучы малайларны кичке яктан килеп укулар. Бүген балаларга безнең тәрбия җитми. Шуңа күрә ата-аналарга мөрәҗәгать әйтер идем, кичтән үзләре килеп баланы бу вакытны кызганырга кирәк түгел бала тәрбияләү өчен. Алып килеп атнага 3 көн булавыр, үзләре дә укысалар, үзләре укымасалар да балаларын мәдрәсәгә алып килеп укытсалар яхшы булыр иде. Ислам дине белән якыннан таныш булмаган, әмма аның нигезен өйрәнергә теләүчеләр өчен шимбә һәм якшәмбе курслары эшли башлаячак. Исламга беренче адым ясаучыларны көтәбез, бигрәк тә менә шу беренче елны ниятләгән, ниятдә булган, теләктәре булган кешеләрнең барчаларында инде Чаллы шәһәренең барлык мәчетләрендә бу укулар булачак. Яшьләр өчен дә, балалар өчен дә, аралар өчен дә. Элегрәк мәчетләргә укырга өлкән яшьтәге шәһәрдәшләр, аеруча хатын-кызлар килә торган булса, соңгы елларда дин белән яшьләр кызыксына башлады ди шәһәр имам мөхтәсибе. Дини белем алырга теләүчеләрне атнаның һәр шимбә һәм якшәмбесендә көтеп калалар. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Татарстан Республикасы Мәгарифе һәм фән министрлыгы каршындагы Татарстан Республикасы Ата-аналар советы минем хөрмәтле кешеләрем фото-челленджы башлану турында игълан итә. Катнашучыларга 2 октябрьгә кадәр үз социаль челтәрләрендә, Instagram яки ВКонтактеда әби бабайлар белән «Мои уважаемые люди» хэштегын язып, фоторәсемнәрне бастырырга кирәк. Изге эшләре, сурәтләре хуплана. Біз сіздің есігізге төшерәбез вакцина ауру юқтырудан яки аурының катлануыннан качуның бердән-бер ышанычлы ысулы прививка ясатырга ашыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 6 по 8 октября в ВЦ «Экспокама» выставка шуб «Город Пятигорск». Норка, мутон, дубленки, кожаные куртки. Акция «Сдай старую шубу и получи до 10 тысяч рублей при покупке новой». Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Госзайм». Ставка 13% годовых. Также выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107. Электрическое отопление – отличное решение для любых помещений. Отопительные панели «Степ» для дома, дачи, коттеджа, торговых точек. С нашим отоплением вам не нужен газ. Звоните 8 917 270 52 95.